Борчылма, улым. Менә күрерсең. Bir-ике айдан мин әйләнеп тә кайтырмын. Ярый, улым. Әниеңне тыңлаямы? Гөрләп торган су буйлары, авыллар тынып калды. Сугыш башланганнан булай да бушап калган авылдан сәламәт кешеләрне окопка казырга җибәрделәр. Кая ул җыр, кая сиңа уен? Егетләр сугышта, кызлар урман эшендә, окопта. Авылның тыны кысылды. Хәсрәт сугыш эшкә җыелды. Басуларда иген котырып инде. Авыр башакларын көчкә күтәреп утырган арышлар, аларны урып бетерер-бетермәс үзләренә чират даулаган эре бөртекле сап-сары камылы будайлар безне түгел, елдагыча таза беләкле, көч дәртләре ташып торган тырыш, эшчән әтиләребез килүен көтәләрдер. Уракка төшәр көннәрен бик заргып көтсәләр дә, кырларга беренче булып чыгарга бик теләсәләр дә, юк шул. Алар үзләре килә алмаячаклар инде. Киттеләр. Күкрәп үскән игеннәрнең бер генә бөртеген дә әрәм итмичә, җыеп алуны безгә тапшырып, сугыш ялкыны дөрләгән якларга чыгып киттеләр. Бер шырпысыз түзгән керосинсыз, чәй шикәрсез түзгән авыл ул. Сыер боты кадәр малайлары ил туйдыра шундый авыл ул. Тәпи йөрер-йөрмәс бала чага буразнадан билчән утаган. Илгә икмәк, авыл үзе өчен көлшә салган алабудадан. Һәм ниһаять, фронт һәм тыл каһарманнарының какшамас бердәмлеге, батырлыгы, көчле рухы нәтиҗәсе булып, илгә җиңү таңы якынайды. 1945 елның 9 маенда, кояшлы язгы көндә бөек илнең арган, әмма бәхетле солдаты битеннән дары сөрмен, иң авыр сугыш тузанын юып төшерде. Нәкъ менә шушы көнне безнең кола җитмәс киң ватаныбызның иң ерак авылларында сарыгып көтелгән сүз яңгырады. Җиңү! Ватанымның горурлыгы, яшәүемнең хuzurлыгы, гасырларга торырлыгы, җиңү көне, җиңү көне. Батырларның гайрәтеннән, яшь тылларының хезмәтеннән, ятимнәрнең күз яшеннән яралган көн, дан алган көн. Җиргә язгы нурлар иңгән, илгә бәхет гөлләр иңгән. Тыныч, имин yıllar биргән, бары шул көн, бары шул көн. Мондый бөек көне булган, батыр халык тотып зур дан, горур атлап туры юлдан, мәңге яшәр, мәңге яшәр.